котлау хаты Иске Кулатка районы Яңа Кулатка авылына юллана. Бүген үзенең матур туган көнен яраткан әниебез, сөекле әбекәебез Файзуллина Асия Абдулхаевна каршылый, дип башлыйлар үзләренең котлау хатын. Кызлары Рушания, кияве Радик, оныклары Рамил, Илнар һәм Эльнара, Розалия тормыш иптәше Марс, оныклары Айдар һәм Алина. Алар сезгә дөньяның бар гүзәл чәчәкләрен бүләк итсәк тә аз булыр диләр. Чөнки син, әнкәебез, балаларыңа иң кыйммәтле, иң изге бүләкне яшәү бүләк иткәнсең. Назлы кулларың белән сөеп иркәләгәнсең. Җылы сүзләрең, йомшак карашың белән тынычлаткансың. Тормыш юлыбызда яшәү өлгесе булган әниебез. Син җирдә безнең иң газиз, иң якын кешебез. Син безне тудырган, күкрәк сөтен имезгән, җыр көйләп бишектә тирбәткән, беренче елмаюыбызны күреп куанган, туган телне өйрәткән, халкыбыз моңын күңелебезгә сеңдергән. Әниебез, синең кылган изгелекләреңне санап бетерү мөмкинме соң? Без сине яратып, сиңа сокланып, синнән яшәү көче алып яшибез. Иң йомшак куллар син сөйгән куллар, иң тәмле сулар син биргән сулар, иң моңлы күзләр син баккан күзләр, иң тугры сүзләр син әйткән сүзләр. Җирдә булган бөтен шатлыгыңны, хисләреңнең иң яктысын, йөрәк әрнүеңне, хыялыңны, уйларыңның иң татлысын тик син безгә багышладың, һәм бүген дә моны аклыйсың. Әбекәй, сиңа әбекәй дип дәшүләре дә рәхәт ул. Синең йөрәгеңдәге булган җылылык без оныкларыңа карата мәхәббәт хисе бик көчле. Син һәрбер адымыбыз өчен кайгыртып, җиңүләребез өчен шатланып, горурланып яшәп киләсең. Рәхмәт, кадерлебез, барысы өчен дә. Сиңа һич тә җиңел булмагандыр үтүләре тормыш юлларын. Озын гомер, саулык, тыныч картлык тели сиңа бар оныкларың. Җылы наз ул әбекәй синдә генә, иркә сүзләр синең телдә генә. Матур хисләр, уйлар йөрәгеңдә, изге синең әбиебез теләгеңдә. Безгә канат, олы терәк булып, гөрләп яшә бәхет, шатлыкта. Сәламәтлек, куанычлар гына юлдаш булсын сезгә картлыкта. Таң җилләренең иң назлысын, сәламәтлекнең иң ныгын, бәхетнең май аенда аткан шымырт чәчәгедәй агын, гомер юлыгызның кояш гомередәй озын булуын теләп калалар сезгә, хөрмәтле Асия Абдулхаевна, бала оныкларыгыз. Әшираттагы җыр сезгә туган көн бүләге итеп яңгырый. Куа, искән җилдәй гомер үтә көябез шуңа. Вакытыннан иртә йөрәк сер биреп куйма, яшибез әле тынмагына. Килә көннәр, китә көннәр, килә дә китә, яшидек кичә. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк, йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк, йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Исә җилләр исә дә исә, җил искән якка исмәдек ят исәбенә. Күкрәктә йөрәк типкәндә яшибез әле, гомернең бит иң матур мәле. Килә көннәр, китә көннәр, килә дә китә, яшидек кичә. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк, йөрәк яшь дип яшәргә кирәк.
байлык түгел бай булу кесә. Ниләрең бар үзеңнән соң калдырып китәр. Җилләргә очмаслык булсын түккән көчләрең, алсын җирдә матур эшләрең. Килә көннәр килә дә китә. Яшидек кичә. Китсен көннәр бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Китсен көннәр бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Килә дә китә. Яшидек кичә. Китсен көннәр бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Килә көннәр килә дә китә. Яшидек кичә. Китсен көннәр бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Китсен көннәр бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк.